Сүлті ауылы халқы шатлықлы вақиға кешерді. Биредә фельдшерлік акушерлік пункты реконструкцияланып яңа сулыш алды. Бүгін Сүлті, Отташ, Янтуған ауылы халқылары үшін зур бәйрәм. Моңарча эшләп килгән медицина пунктының халык өчен мөмкинлекләре әзрәк иде. Менә хәзер ремонт үткәрделәр. Ремонт үткәргәннән соң бөтенесе дә матурланды, чистарды, мебельләр яңартылды. Хәзер иркенләп кирип утырып була. Ауруларга бу бик кеше авырмай тормый, аурулар өчен бик файдалы, кирәк, күптән кирәк иде. Шуңа күрә халыкның ихтыяҗын аңлап, ремонт үткәрүдә зур ярдәм көткәннәр өчен урындагы администрацияга, район администрациясына, төзелештә катнашкан барлык кешеләргә зур рәхмәт белдерәбез авыл халыклары исеменнән. Киләчәктә дә шулай хезмәттәшлек дәвам итсен, авылларыбыз көннән-көн матурлансын, халык яшьләр авылда калсын иде, хәзер мөмкинлекләр елдан-ел арта эшләү өчен. Менә тагын шуны әйтәсе килә, халыклар авырмасын иде, профилактик чаралар гына үткәрсеннәр иде. Бүген менә безнең бөтен авылыбыз өчен олы бәйрәм, олы куаныч. Бөтен авыл халкы менә безнең медпунктның яңадан ремонтланып, ачылу көненә җыелдык. Нык матур итеп ремонт ясадылар. Монда бөтен авыл советы эшчеләре, клуб эшчеләре, медпункт эшчеләре, почта эшчеләре барысы да тырышып эшләделәр. Барысына да менә бөтен пенсионерлар исеменнән, халык исеменнән рәхмәт әйтәбез килә. Уларның барысының да башында иң беренче башлап хакимият башлыгы үзе Радик Борисович йөрде. Медпунктларда безнең Лилия Насибуллина бик узак еллар эшләде. Ул бөтен кешенең өзенең характерын белеп, үзенең ширен белеп, дөрес диагнозлар куеп, һәр вакытта да нинди генә вакыт булса да, көн булса да, төн булса да ул ярдәмгә ашыкты һәр вакытта да. Аңа халык исеменнән рәхмәт әйтәбез килә. Тагын эшләсен иде әле. Пункт ишекләрен бик сирәк кенә ачып кергән. Барыбыз да, баш авырса да, врачыбыз авырса да, шушында киләбез. Аллага шөкер. Билиябез инде, мәңге яшәсен. Менә ремонттан соң да яшәсен, Алла бирсә эшләсен. Пенсия итәм дип әйтәбез. Шулай иттереп. Участковый Суфия Исмәгыйловна да зур рәхмәт әйтәсем килә. Главага, Катаулина Зида ханымга. Шушы пунктларда шулардан җыелдыгын. Аны ачу тантанасында муниципаль район хакимияте башлыгы Илдар Мустафин, Русия Федерациясының Дәүләт Думасы депутаты Рима Батталова, Башкортстан Республикасының Дәүләт җыелышы Корылтай депутатлары Рәмил Бахтизин, Олег Калинин һәм башка мәртәбәле кунаклар катнашып, биредә яшәүче халыкның шатлыгы белән уртаклашты. Безнең районда кечкенә программа бүген тормышка ашырыла. Без инде үзәк дәвахана белән берлектә 10 фельдшер-акушер пунктларында ремонт эшләрен башкарып киләбез. Төрле программаларга яраклатып, район бюджеты исәбенә. Менә Сүлте авылындагысына бик зур рәхмәт безнең шушы авылда чыгышы белән, тамыры белән Ганиев Фарид Гөлүсовичка. Аның тырышлык аркасында менә бу бинага хөкүмәт акчасы, депутат акчасы без җәлеп итәргә мөмкинчелек булды. Шулай итеп, бу бинада ремонт эшләре фельдшер-акушер пунктында тәрзәләр алмаштырылды, отопление челтәре үзгәртелде. Һәм башка бик күләмле эшләр башкарылды. Бик зур рәхмәт менә безнең депутатыбызга, рәхмәт безнең партияга, партия акчалары да кирде. Бик зур рәхмәт сүзләрен җиткерәсем килә. Шушы эшне үз куллары белән башкарган бер төрле подрядчиксыз авыл советы кызларына, җегетләренә, үзәк дәвахананың хезмәткәрләренә. Мин уйлыйм, бу тагын бер адым булыр безгә ширләмәскә, тик прививкаларга гына, тик сәламәтлекне тикшерергә генә менә бу бинага килергә. Сегодня я имею честь с вами вместе порадоваться, потому что когда открываются ФАПы, открываются спортивные объекты, открываются дома культуры, значит деревня живет, значит есть будущее у наших жителей.
Вы знаете, очень приятно. Действительно, наша республика процветает. Мы живем, наверное, в тот момент истории, когда все преображается, когда все у нас налаживается. И, конечно, это зависит только от нас самих. Всем вам хочу пожелать добра, здоровья и, конечно же, мирного неба над головой. Вперед и только вперед! Изге гамәлләргә фатихасын биреп, Илеш һәм Бакалы районнарының имам махонты Рөстәм хәзрәт Әбу Шахмин дуа укыды. Мөхтәрәм дин кардәшләр, кадерле кунакларыбыз, ассаламу алейкум ва рахматуллахи ва баракатух. Аллаһның сәламе, рәхмәте, бәрәкәте барчагызга һәм барчабызга да иншаллаһ булса иде. Бүген дә Әлхәмдүлиллаһи раббил аләмин, шиксез рәхмәтлебез Аллаһу субханаһу ва тәгаләгә шушындый күркәм, нурлы, иншаллаһ бәрәкәтле тантанага Сүлте авылында, Сүлте биләмәсендә Аллаһу субханаһу ва тәгалә җыелышырга, күрешергә Аллаһга шөкер барыбызга да насип кылды һәм насип булды. Бүген дә шушы бинаның ачылуы да халык өчен, безнең өчен бирелгән Аллаһның зур бүләге. Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейһи ва саллям әйтә хадисендә: Әмир булмаган, табиб булмаган авыл шәһәрләрне урап узарга куша. Ягъни әмир булмаган, правитель, глава булмаган авыл шәһәрләрне урап узарга һәм табиб булмаган авыл шәһәрләрне урап узу, бу да әмир булмаса хаос, табиб булмаса шир җәмәгать. Аллаһның рәхмәте барыбызга да иншаллаһ бүген булсын. Алдагы көннәребездә хәерле, илләребез тыныч, икмәкле булып, birlikte, tatulukta, iminlikte, tınışlıkta yaşayalarımızı Allahu Subhanahu ve Teala barşabızga da inşallah nasip kılsa idi. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin, errahmanirrahim. مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد صدق الله العظيم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين آمين الحمد لله رب العالمين يا ذا الجلال والإكرام سبحان الله وبحمدك ربم الله ushbu o'qilgan Qur'on oyatlarimizni qabullardan qilib inshaalloh tilagan tilaklarimizni, niyatlagan izgi niyatlarimizni eng xayrlisi bilan turmushga oshirib, ya Robbana bugungi bayramlarimizni, uchrashuvlarimizni, jiyilishlarimizni xayrli ham muborak qilib, barımızın da şuşunda Rabbim qatnaşqanlarımızga da, qatnaşa olmagan tuğanlarımız bo'lsin, do'stlarimiz, jamoatlarimiz, xalqimizga esenlik, iminlik, tinchlik tilab, birdamlikda, iminlikda Rabbim Allah, imanda, ihsanda, qaygı hasrasiz balalarımızning, unuqalarimizning iyiliklerini ko'ribgina yashowlarimizni inshaalloh barımızga da nasip qilsan edi. Amin ya Rabbil alamin. Tavakkalna alalloh. La havla ve la kuvvete illa billahil aliyyil azim. Elhamdülillahi Rabbil alamin.
Kabullardan mısın? Esselamu aleykum. Шулай ук чарада Сүлте авыл советы авыл билемәсе башлыгы Радик Миңнуллин, Йонтуган авылы старостасы Муса Вәлиев, Дөмей врачылык амбулаториясы мөдире Суфия Ямалетдинова, Сүлте авылы фельдшерлык акушерлык пункты мөдире Лилия Насибуллина чыгыш ясап, төзү эшләрен башкаручыларга рәхмәт сүзләрен белдерде. Район мәдәният сарае хезмәткәрләре башкаруында музыкаль бүләкләр чарага тагын да ям истәде. Район Мая газетының махсус хәбәрчесе Илфира Нигъмәтуллина, Луиза Шарафутдинова, Илеш телерадиокомпаниясе.